Бисмиллаһир рахманир рахим. Ләйләтел Кадр кичәсе, Кадер кичәсе башка төннәргә карата аның кыйммәте, әһәмияте бик зур, газиз дин кардәшләрем. Чөнки бу төндә Аллаһы Тәгалә аеруча әйтте, шулай бит Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламгә дә әйтте, Рамазан аенда гына килә бу төн, диде. Шушы Кадер кичәсе, диде. Рамазан аенда сез бу төнне качырмагыз. Рамазан аенда сез бу төндә гыйбадәттә булсагыз, изге эшләр эшләсәгез, ул сезнең, ди, 1000 айга тапкырлана шушы. Ягъни 1000 ай буена, иншалла, шушы изге гамәлне үтәгән буласыз. Менә шуңа күрә дә ул башка төннәрдән аның әһәмияте дә шунда, газиз дин кардәшләрем. Чөнки бу төндә һәрбер гыйбадәтең, һәрбер изге эшең, һәрбер гамәлең, һәрбер әйткән сүзең шулай бит Аллаһы Тәгалә каршында кабул булачак, иншалла. Менә шуңа күрә дә ул, әлбәттә, башка төннәрдән аерылып тора. Һәм инде моның да бу төннең әҗер савабы да шулай бит сансыз бихисапсыз булыр иншалла. Аллаһ Тәгалә безләргә шушы Рамазан аенда шулай бит уразаларыбызны тотып, кадер кичәләрендә дә ген, кадер кичәләрен каршы алып, төнебезне, көннәребезне матур итеп гыйбадәттә булып, уразалар тотып уздырырга Аллаһы Тәгалә үзе насыйп вә мияссәр әйләсә иде, дин кардәшләрем. Әссәламү галәйкүм.